Мәскәүнең татар зиялылары клуб интеллектуал ұйышқанға 25 ел болырға тиіш. 23 август айында біз аны рәсми тіркеген едік. Аның ұйыштыру ішлері 1992 елдан башланды. Бірінші бүтін дүнге татар конгресі ұзғаннан соң біз Мәскәү татарларын зиялыларыны бірләштіру турында ойладық. Шулай етіп, міне шушы еллар давамында әлі ол бірінші гіне еді. Шушындай ұйышма, андай ұйышмалар жоқ еді. Хәтта ол ұйышмалар турында законлары да, қанунлары да жоқ еді. Біз аны ұзақына рәсми Түркиде алмадық, чөнки андай қанунлар жоқ еді ұйышмалар турысында. Міне қазір енді 25 ел ұзғаш, вәкалетлі вәкіллік қаршысында да көп түрлі клублар барлыққа келді, татарлар штабы барлыққа келді. Аллаға шүкір, бик көп түрлі біздің студентлар, клубларға, ұйышмаларға бірләшә башлады. Мен ойлап қоям да, бұл ұйышмалар барсы да біздің клуб ішінен шықтылар деп ойлайым. Чөнки шындап та ол біздің өрнек болды. Клубның мақсаты һәм яшәү рәвеше. Беренчедән біз бары тик татар телендә генә сөйләшәбез, бары тик татар җырларын гына җырлыйбыз, бары тик татар кешеләре генә бу клубта. Менә аның кыйбласы татарчалык. Здесь говорят только на татарском языке, поют только татарские песни, здесь пропагандируется только татарская культура. Мы многие годы принимаем в этом участие, и феноменальность последних 3 лет, 4 лет где-то, что штаб принимает участие. Также сегодня на этом вечере штаб принимает участие. Мы рассказали о своих предстоящих ифтарах, пригласили всех, рассказали о своем деловом клубе, кто не знает, рассказали про штаб. Но есть такая категория людей в нашем татарском мире, большого мегаполиса, есть люди, которые при жизни героя. Я бы к этой категории людей смело причислил бы Назифу Харисовну Каримову. Во-первых, она пишет уникальные стихи татарские, на которые многие наши татарские исполнители поют песню. Во-вторых, вот этот клуб. Она верный сторонник, пропагандист татарского языка в Москве. И сегодня она штабу торжественно вручила гимн штаба, на который мы напишем свою музыку. Я думаю, что это будет в татарском нашем мире одна из самых популярных песен. Мәскәүдә дусларсыз син калсаң, аларны штабта табарсың. Очрашырбыз һәр чак шулай. Татарлар штабы бик уңай. Bu yurtta her vakit
көтәләр, туган тел моңында кишәләр. Biz әзер килергә яңадан, татарлар очраша дисәләр. Яшьләр дә парларын табышыр, балалар биредә танышыр, гаиләдә бер табын артында фикерләр фикергә кавышыр. Белербез нәселебез тарихын, милләтнең данлыклы батырын, салынган милли моң күңелгә, без монда татарның илендә, татарлар штабы зур гаилә, күңелне күңелгә син бәйлә. Күтәреп бар дөнья татарын, хөрлеккә бары тик син әйдә. Хәерле кич, бик шат монда барыгызны да күрергә. Біз Назипа Харисовнадан үрнәк алабыз. Тоже менә штабта безнең күп кешеләр, барсы да күбрәге как-то так случайно, может быть, но Казан кешеләре инде. Без шунда тоже татарча сөйләшеп үзебезчә, татарча җырлар җырлап, татарча биешеп, менә шундый булган хәлләре мөмкинчелек кая ничаклы бар. Без шундый Мәскәүдә эш алып барабыз. Нәрсәдер бездән килеп чыга, килеп чыкмай. Менә бу тел аркасында шундый чыккач, менә шунда инде штаб бик зур эш алып барды да, безнең кешене успокоить итеп, и безнең шул зур процент Владимир Владимировичның biz күбрәк уйлыйбыз ул штаб аркасында булган диебез. Келегез безгә кунакка, җибәрегез безгә үзегезнең балаларыгызны, племянникларны, дусларны, безнең менә яшьләр бик активный бар. Күп безнең основная масса инде безнең менә бер примерно активист безнең 2000 кеше бар. Шуларның күпсе, конечно, студент, укыйлар. Менә шуңар курыкмаенча, в наши руки, под нашу ответственность, кешеләрне җибәрегез, безнең все килгән кеше безнең дуслашып, барысылары белән дә аралашып, шулай безнең штабта кала. Безнең киләчәк мәҗлесләр ул 29 май көнне Шатер Рамаданында без ифтар уздырабыз. Бөтенегезне дә чакырабыз, көтеп калабыз, килегез. Без бөтен социаль шәкелләрдә катнашабыз. Безнең сайтыбыз tatarshtab.ru. Анда кирегез, безнең турында информацияны анда карап була. Шулай без Инстаграмда да бар. Татарштаб татар эзләсәгез, анда безне табып була. Һәм контактта, Фейсбукта, Одноклассникта да без бар. Безгә кирегез, безне карагыз. Тагын бер көн безнең ул 5 июнь көнендә ифтар була шул палатка Шатер Рамаданында. Анда безнең без студентларны чакырабыз. Балаларыгызны безгә җибәрегез. Хәерле кич, минем исемем Фәридә. Һәм без штабта бизнес-клубны ачтык. Мин шушы бизнес-клубны алып барам. Һәм сезнең катнашасыгыз килсә, миңа сорауларыгызны бир һәм без күрешербез сезнең белән штабта бизнес-клубның кичәсендә. Чираттагы кичәсендә Аллага шөкер, безнең клуб әгъзалары исән сау. Бүген яңадан күрештеләр. Бер-беребезне сагынганбыз. Бер-беребезнең күрәсе килгән минутларда менә ниһаять Назифа Харисовна безне очраштырды. Без монда татар мәдәнияты, татар тарихы, татар әдәбияты турында әңгәмәләр алып барабыз һәм
Bugün менә мәсәлән безне Казаннан, Камал театрыннан килгән артист Ришат Ахмадуллин безне сөендерде үзенең чыгышы белән. Яраткан артистыбыз. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Инде чын күңелдән шушы күркәм мәҗлестә булуым белән мин чын күңелем белән бик сөенәм. Барыгызны да инде сәламлисем килә. Һәм инде чыннан да менә Казаннан һәм инде шәхсән менә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры исеменнән сезнең барчагызга да кайнар сәламнар алып килдем. Киләсе елга безнең инде гастроль, шуңа күрә без Мәскәүне бик яратабыз, без сезне яратабыз. Мәскәү тамашачысы ул аерым безнең өчен бик зур әйбер. Сез Мәскәү тамашачысы башка төрле карый, бик акыллы тамашачы Мәскәүдә. Шуңа күрә инде без бик көтеп алып, шушы Мәскәү гастрольләрен үзебез дә көтеп алабыз. Һәм инде миңа бер бурыч йөкләделәр менә Галиәскәр Камал исеменнән Назифа апа сезгә менә шундый кичкенә генә күчтәнәч тапшырырга. Бу инде безнең шушында 2 ай авыр. Шушы бүләк дип инде әйтеп узам, монда 2 китап, 2 том. Шушы Татар театры тарихы китабы. Һәм инде иң күркәм спектакльләр тупланган җыентык. Шуңа күрә инде менә бергәләп шундый бер кинопоказ оештырсагыз да бик күркәм күренеш булыр иде менә ул. Менә шуңа күрә бик зур рәхмәт чакырганыгыздан, мин чын күңелем белән шушында булуым белән бик бәхетле булган. Һәм инде чыгышымны дәвам итеп, театр артисты буларак инде без гомумән шигырьсез, шигъриятсез яши алмыйбыз. Шуңа күрә инде әлеге залда бүген күпчелек күрә менә безнең гүзәл затларыбыз. Һәм инде менә барлык иратлар исеменнән мин инде гүзәл затларыбызга шигырь багышлыйсым килә. И хатын кыз дип атала бу. И хатын кыз, и изге зат. Син җирнең фәрештәсе. Сүзләр аздыр килә сиңа, хис белән эндәшәсе. Күзләрең күл, чәчләрең төн, кирфекләрең ярымай. Кыйгач кашын кыш канаты, йөзең алсу алмадай. Син кояшы, син чәчкәсе, син бизәге җиремнең, син сагышы, син балкышы, һәм син моңа җырымның. И хатын кыз, и гүзәл зат, җиһанда син бер тиңсез. Ул карашың, ул назларың, тормыш ямсыз ул синсез. Кайчагында кирпе син, кайчагында йомшак песи, матур сүзләр яратасың, бездән күпкә хисле син. И хатын кыз, алиһә зат, килә серең шишәсе, кешелеккә җан өрүче, син тормышның шишмәсе. Менә шундый матур шигъри юллар белән башлап җибәрдем, һәм инде чыгышымны дәвам итеп шулай ук гүзәл затларыбызга җыр яңгырый синең өчен. Сәнгәр һава, синең өчен сәйран сыман карлар ява. Сөйләм карлар бар таянны мине якта. Табигатьне сафлык күмә сине капка. Яратулайлар синең өчен.
Ailemiz tağında batırlanıp, komilleşir. Yine güzel batın kızlarımız. Biz İranlar isminden sizge mine başlayan. Rahmet sizge bulmanınızga. Это не просто интеллигенция, это самые лучшие московские творческие люди, общественные деятели, люди, которые уже на протяжении больше 25 лет собираются вместе. И благодаря нашему организатору, нашему руководителю Назифе Харисовне Каримовой, она и поэтесса, и журналист, и общественный деятель, человек с необыкновенно большим сердцем, широкой душой. Начинала она это детище ее сама, просто со своих друзей, которые в Москве хотели общаться со своими соотечественниками, с татарами, из Татарстана. И переросло это вот в такую прекрасную, уже сейчас как бы традиционные встречи, которые объединяют здесь москвичей татар. В принципе, задача была объединять татар, которые редко бывают в Москве, которые заняты государственными делами важными, а здесь они чувствуют себя родными, близкими. Мы уже скучаем друг по другу. И вот хотим обратиться к Назифе Харисовне, чтобы она не бросала это свое дело, помогать ей. Потому что действительно это очень тяжело, а она человек, у нее столько много дел, она необыкновенно хорошо пишет песни, слова. Я сама с удовольствием здесь презентую все свои новые песни, и люди с пониманием относятся, потому что здесь настоящие патриоты. Те, кто дорожит тем, чтобы язык сохранился, чтобы их дети, внуки оставались татарами, здесь знакомятся, и семьи уже создают новые, внуков приводят, детей приводят. В общем, важность этого клуба очень велика. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, исәнмешмәгез. Бик шат сезнең белән бүген күрешергә, яңа җырларны тәкъдим итәргә сезгә. Мин һавага очам, мин күкләрне очам, сезне бармы шулай яраткан. Ayraplan, Kanat mehabbet, validemde uğrayız. Ayraplan, dağlar, ormanlar ne, öttek bir mizgilden, ışam bitsin atavan. Şimdi mehabbetim bizne alıp kaydır. Ayraplan, şimdi mehabbetim bizne alıp kaydır. Ayraplan. Бugün bu klubda бик кызыклы очрашуулар була. Газета журналлардан журналистлар килә, шулай ук мәдәният эшлеклеләре, фәнни хезмәткәрләр һәм мондагы очрашуулар бик кызыклы була. Бүген дә менә шулай татар җырларын җырлап, татар музыкасын тыңлап, матур итеп татар телендә сөйләшеп, күрешү бик матур, җылы рухта бара. 1186 мәктәпнең директоры, безнең яраткан Роза Хабибуллина.
Xayrlı kеш исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Без инде бүген менә бер зур, бер күркәм гаилә булып, шушы бинада бүген җыелдык. Инде шул бинада хәзерге вакытта менә татар зыялылары җыелган клубның инде юбилей уңаеннан җыелган махсус җыелышы бара. Һәм инде ул бик гөрләп бара әлеге минутларда. Бик күп шушы Мәскәү җырчылары да безнең шулай Галиаскар Камал театры исеменнән килгән кунакларыбыз да бар. Гомумән бик шундый күңелле бара, шундый җылы бара. Җырлап биеп утыралар, хөрмәтле кунаклар. Шуңа күрә бу бик күркәм күренеш дип әйтәсе килә. Һәм алга таба клубның эше дәвам итәр дип уйлыйм. Без булмасак, бүтәннәр дәвам иттерерләр клубның эшен. Чөнки татар зыялылары, ул татарның ул нигезе, барбер татар зыялылары буенча билгеле, халыкның бәясе дә зыялылар буенча билгеләнә. Минемчә, әгәр дә шундый клуб шулай яшәсә, без татар зыялыларын барлап, аны җәмгыять эшенә тарта алсак, куша алсак, татарларга ярдәмгә тарта алсак, бу безнең өчен иң зур эш булыр иде.